Бүгінгі күнде еш режиссер Александр Долматов тарафынан Нурихан Фәттах әсәре бойынша 44-нің май айында деген нәфис фильм төшерелә. Келесі сюжетыбыз шул хакта. Нурихан Фәттахның әсәрләре бүгінгі көндә дә актуаль. 44-нің май айында әсәрен режиссер Александр Долматов яңа форматта фильм рәвешендә бик тиздән татар тамашачысына тәкъдим итәчәк. Әлегә төшерү процессы бара. Аны без дә үз күзләребез белән күреп кайттык. Фильм төшерүнең инде соңгы көннәре икән. Бик тиздән эшнең бу этабы тәмамланырга тиеш. Төшерү локациясе итеп бу юлы Питрәч районы Көлкәмәр авылы сайланган. Команда күбесе яшьләрдән тора. Үзара килешеп эшлиләр. Без килгәндә өй эчендә барган күренешләрне төшерергә әзерләнә иделәр. Татарстанда яшьләргә миңа калса ярдәм итүчеләр, теләктәшлек күрсәтүчеләр бар. Бу хөкүмәт ягыннан да, ниндидер шәхси кешеләр ягыннан да. Шуңа күрә без менә шушы проектны Арча якташлыгы Тинчурин театры белән берлектә тәкъдим иттек Мәдәният министрлыгына. Һәм безгә 2 грант бирделәр. Берсе аның Татнефть гранты, берсе Мәдәният министрлыгы гранты. Һәм без шушыңа без фильм төшерә башладык. Әлбәттә, әлегә безнең моңа акчабыз җитеп бетми. Миңа калса бу мәсьәлә хәл ителер, чөнки Татарстанда мондый мәсьәләләр хәл ителә дип беләм. Нурихан Фәттах, аның быел 95 еллыгы, шул уңайдан һәм җиңүнең 79-80 еллыгына дип әйтсәк тә була, шушы фильм әзерләнә инде. Фильм бүген бик актуаль, бу сугыш елларындагы халыкның язмышы, авыр тормышы, батыр хезмәте турында. Менә кешеләр бит урманда кискән, колхозында күтәргән, шул вакытталарның фаҗигаләре дә күп булган, шул вакытталар төшенкелеккә дә бирелмәгәннәр, язмыш сынавына да дучар булганнар. Менә шул турыда инде фильм, ул бүген актуаль кешелек турында. Яшьләргә әлбәттә туры юл күрсәтүче маяк, тәҗрибәле белгеч фикере кирәк. Биредәге яшь актерларга мәртәбәле артистларыбыз да ярдәм кулы суза. Гомумән, бу фильмда яшьләр бик күп төшә. Шул кадәр менә карап торам, искиткеч, бик сөенечле, бик күркәм күренеш бу. Шулай булырга да тиеш. Яшьләр хәзер безнең театрда да яшьләр күп, кинода да төшеп калсыннар. Без яшь вакытта менә кинолар булмады. Төшерү хәзерге яшьләргә бигрәк тә бик әйбәт, бик күркәм. Яшьләр үзләре дә яшерми. Дахи артистларыбыз белән уйнау алар өчен дә зур тәҗрибә. Яшьләр бит инде алар бик идеяле кешеләр. Шуңа күрә команданың нәкъ яшьләрдән торуы безнең өчен бик зур уңыш, Аллага шөкер. Ләкин тагын бер уңышыбыз һәм бәхетебез безнең командада Зөлфира Пазарипова кебек, Дания Панурлы кебек, Раул Абышәрәфиевләр кебек өлкән кешеләрнең дә булуы. Чөнки яшьләр яшьләрчә, ә инде менә өлкәннәр, алар бит нәкъ менә шул сугыштан соңгы чорда туганнар, шуңа күрә алар белеп сөйли. Алар әйтәләр инде юк, мондый мендәр түгел иде, мондый кашага түгел иде, мондый чаршау түгел иде дип, алар үзләренең киңәшләрен бирәләр безнең теге рәссамнарга да, безгә актерларга да үзләренең киңәшләрен бирәләр. Балам, монда алай итмә артык дип. Начали? Менә мин нәрсә уйладым әле. Без сырманы сатарга булды. Башка чара калмады. Нәбигә кырткаган. Кызым, мин хәзер базарга китәм. Яңа улым. Тагын үлеп кайтырганмын. Җибәрмим мин сине. Игътибар иткәнсездер, фильмда әле нәни актерлар да катнаша. Әле бик кечкенә булуларына карамастан, алар үзләрен беренче рольләрендә сыный. Ә без исә фильм тамашачы күңелендә үз урынын тапсын дигән теләктә калабыз.